Кызлар белән безне каршы алдылар. Көн салкын, җилле. Менә шулай иттереп биеп, җылынабыз. Киров өлкәсендә Вятка яклары, Ныкрат яклары инде, менә шушы Ныкрат елгасы буенда урнашканбыз. Безнең иң зур авыллардан, татар авылларынан әйтеп китәм инде, 3 авыл. Анда инде колхозлар да эшләп килә инде, авыл хуҗалыгы җәелгән инде, анда татарлар күпләп яшиләр инде. Ә вак авыллар ансыз күп инде. Без Малмы шәһәрендәге 5нче татар балалар бакчасына килдек. Дуслар килде бүген безгә кунакка. Дуслык бит ул тормыш үзәге. Дуслык бит ул тормыш бүләге. Дөньяга аваз салдым. Мин татар галисендә атьянирәте татарча сөйләшергә. Мин бит татар малае. Малмыш минем туган җирем. Мин бит татар малае. Соф ислам динем минем. Компьютерны белән мин интернетны да өйрәнәм. Сабантуйда ел сайын крешергә да өйрәнәм. Татарстанда бүтән җирләрдә ул аксыл сары була. Хәзер менә шундый коты кыздырган була. Ул Ныкрат бавырсагы. Biz балаларга аңлатабыз, туфли белән театрга барганнарда, кәләшен салып калдырганнар да булай кергәннәр дип. Может, бездер сөйләмибездер. Югыштә, может, кәләш белән йөреп, кыры вакытта туфли белән йөргәннәрдер. Моның размерын карагыз, мондый нинди кечкенә. Тәрҗемановлар семьясыннан Советлар Союзы блогына чыккач та күрсәтермен, 3 в одном бар. Без аны комбайн дигән телефон, телевизор, проигрыватель и радиолар. Монда ашлык чәчеп йөргән тубаллар. Менә күренеп тора, что ул тубал, ясап кына куйган түгел, моның белән пользоваться иткән үз вакытында татарлар күрәсезме? Менә килдек бу йорттан. Монда шулай кайын тузыннан ясалган алар. Ишрашу бит шулай башлана. Сезнең белән күрешүгә күңелебез шундый шатлана. Кадерле кунаклар, без сезне менә үзебезнең Киров өлкәсе, Малмыж районы, Искиров авылы җирлегеннән, Искиров авылында каршыларга бик шат. Biz менә сезнең белән үзебезнең авылыбызның тарихын җыйган комплекс дип әйтелгән. Шуның территориясендә сезне каршы алырга уйладык инде. 5 авыл дип аталган музей 2020 елны эшли башлады. Шамсутдиновлар, Мансур абый һәм Авыл музейын күрәсез. Шушы әйләнә тирәдәге 5 авылдан җыелган инде үзенең бу безнең авылдан гына түгел инде. Янәшә тирәдәге авыллардан җыелып, менә шушында җыела, әйбәтләп җуылып инде менә шушы кешегә күрсәтерлек, кемнән алынган, кайчан, ничек, кем эшләгән, менә шушылай итеп җыелып, булар инде башта безнең шы Җәмилә апай белән Мансур абыйның хезмәте инде. Кайсы авыллардан җыелган? Безнең менә хәзер инде теге сельсоветлар инде аерылган. Без хәзер үзебез Искиров авылы гына калдык, Искиров авылы сельсоветы булып, янәшәдә бара. Без менә тарихка күз салса инде авылыбыз бик зур булган һәм 1919 елны, 21 елны һәм 33 елларны бик зур янгыннар була. Шик яндагы мәдрәсәдә яна. Шуннан соң инде безнең менә шушы авылда калган кешеләр шушы янгыннан соң янәшә 4-5 километр читтәге җиргә барып урын алып, шунда төпләнәләр. Авыллар салалар инде һәм инде анда менә 4 авыл була безнең. Үрнәк, Марс, Шагабан һәм хәзер Янга йөрек, анда тоже йөрек булган. Ул Янга йөрек булгач, без инде Искиров булып калганбыз. Бала бишектән үсәргә тиеш. Чөнки ул
bişikte silkinip düşer, değil mi? Silkingen bala o hıyalı bular. O uşa, ne? Uşa düşer, evet. Hazır arabalar, tekerleşli arabaların dıngırdatkanda onun işigine orta. Ben de söyle tapayına. Aytesi kileyindi. O derste söylегенде менә мин анда укыдым инде. Аның теге сөйләгәнен тыңлап бетереп булмый. Шуны хәтле матур итеп сөйли. Инде ул укытучы кеше ул менә ул вакытта да инде теге йорт эшләре белән хайваннар белән мавыкмыйды. Укытучы кеше бәрәңге утыртырга тиеш түгел, тавык тасырга тиеш түгел. Музей каршында күрәсез умарта кыртлары өчен махсус йортлар. Хәтта менә шушы йортларны флаг, Россия флагы, Татарстан флагы итеп буяганнар, матур иттереп, чәчәкләр үсеп утыра, арбалар, сукаларга хәтле бар. Чын матур авыл музее бу дуслар. Киров өлкәсе, Алмаш районы, Иске Йөрек авылы мәчетенә керәбез. Peygamber, Adamız Adem Aleyhisselam, İdris, Nuh, Lut, Peygamberler yine. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Lenin Sikite, İsmail'den son, İbrahim'den son. Bunda yine bizden Ayşe Aleyhisselam'ın yağı, İsmail Aleyhisselam'ın oğlu bittiğinde İsmail'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gide, İsmail, İshak'tan, Yakup, Yusuf, haminde bu yaptan idi. Aysa Aleyhisselam'ın tip şahıs. Toştan salınған, Palestinalar bitanın қолын, 80 Bu мәчет Ишкирик авылының енді икенче мәчеті қазіргі уақыттағы 1923 жылда салынып біті. Башы енді 1919 жылда башлана. Мубаракжан исемлі имам бола. Ол вақытта Мубаракжан Назировлар енді аларының ғаилесі нәсілі білән шушы дин юлында булалар инде. Һәм дә ул әле яшь була. Шушы мәчетнең салу өчен агачлар кирәк була. Һәм инде сал белән агачларны китергәндә ул бик каты салкын тидереп, шушы салкын тидерүдән үлеп китә. Һәм соңыннан инде Балтач районы Түндәр авылыннан Хадиулла Камалов дигән шушы имамны чакыралар. Һәм дә ул имам шушы мәчеттә эшли башлый. Кызганычка каршы шушы репрессияларында инде ул бик укымышлы була, төрек теле, гарап теле, чит илләрдә, Төркиядә укып кайткан була. Шушы чит ил шпионлык биндән кулга алып, шушы ул атыла инде. Соңыннан инде шушы җирлектәге кешеләр инде шушы мәчетләрдә имам булып торалар. Бу безнең мәчет шушы 1923 елда тоштан салынган мәчет була инде. Халык бергә булып, бердән булып, бергәләп шушы мәчетне салалар. Безнең инде төп шушы мәчет эшли. Икенче мәчетебез гаит көннәрендә генә, гаит бәйрәмнәрендә генә бу мәчеткә халык сыймау сәбәпле гаитне кулланабыз. Гаиттә безнең вагызыбыз бер, шушы аппаратураларны килеп, бер вагыз үткәреп, инде гаит намазын ике җирдә ике имам үткәрә. Мәчетебез, әлхәмдүлилләһ, инде тере мәчет, авыл халкыбыз тере. Шушы мәчеттә балаларны укытабыз, ял көннәрендә, шимбә ял көннәрендә, якшәмбе көннәрендә, һәм инде Рамазан айларында ифтар мәҗлесләре, халыкларны җыеп вагызлар үткәрәбез, курбан ашлары үткәрәбез. Һәм инде менә ел саен мәчетнең инде кайсы җирен яңартабыз, халыкка уңайлы булсын, яхшы булсын дип. Менә узган ел гына әле шушы менә без тора торган залның аскы ягында шушы ифтар залы дип әйтәбез инде. Күп функциялы бүлмә инде ул. Ураз аенда ифтар залы булып тора. Мондый вакытта ул безнең сыйныф рольләрен үти. Әлхәмдүлилләһ, менә җәй көннәрендә инде җәйгә ял балалар өчен җәйгә ял тәрбияви чаралар үткәрәбез. Biz Татар Кумбашы авылына килеп чыктык. Һәм менә урта мәктәпкә керәбез. Ике катлы кирпечтән эшләнгән. Беренче карашка мансары кирәк. Тәрәзәләре агачтан буялган.
Таш баскычлар кересез кызлар. Монда да музей. Muhterem qonaqlarımız, sizni bek zor kutdik. Rahmet, mana shulay jiyilib kelgansiz. Bizning endi Malmış rayonining tatar avullarining kim ko'rishi bilan tanishirga deb bizning 600 yillik tarixi bo'lgan Tatar Qumbashi avulining mana shu muzeyida sizni salomlaymiz. Bu muzeyga endi bizning hozir 27 yil. Bunda bizning muzey bizning 2 bo'lmadan turadi. Bunda bizning endi 1000 dan ortiq eksponat var. Eksponatlar bizning bütünüsüde bitta kubisi mana bunisi endi buning burungi aybirlar yig'ilgan muzeyning bo'lmasi. Bunda bizning burungi eksponatlar var. Biz ana o'zi bizning Qumbashi avulidan mana jiymadik. Bizning ko'rshi avullar var. Endi sizga söyleganlardir. 2 avul Tatar Qumbashi avuli bilan Eskiyirik avuli Malmış rayonida 2 mana shu Tatar avuli. Qolganlari barisi da endi qaysisidir aning qatnash, Uruslar, Udmurtlar, Marilar, qaysisi endi aning uruslargina. Hamda Tatar avullari shu ikkovgina. Bizning bilan yanasha bizdan yiroq tugul, bizning Gigant kolxozina kirgan Ger avuli, Krasniy Ключ avuli bar edi, Xuda avuli bar edi, Kultimas avuli bar edi. Ular barisida hozir endi yo'q. Bari tek mana shu Tatar Qumbashi barda ham endi bizda Verxnyaya Ganba deb ataylar, bizdan yiroq tugul 1 kilometr, onda bizning tatarlar da, uruslar da yashay, ilk onda uruslar yashaganlar. Avulning tarixi bizning 1440-yilga borib tutasha. Mana bizning avulda endi shu tarix bilan bek niq qiziqsingan maktabda umr bo'yi direktor bo'lib ishlagan tarix o'qituvchisi bor edi. Ashadullin Sharifullaboy. Sharifullaboyning yozmalari bek ko'p bo'ldi. U bizga endi u yozmalarni qoldirdi. Ham endi mana shu yozmalarga tayanib biz endi avulning tarixini barladik. 1440-yilda Yavuz Ivan Grozniyning cho'qindiruvidan qo'rqib Tataristonning Tundar degan avulidan qochib 7 oila mana shunda kelib o'rnashganlar. Bunda ilk bo'lgan o'rmon. Yo'lga qirında bo'lgan marilarning poseleniyalari. Marilar poseleniyasidan yiroq tugul Tavrak isterek mana shu 7 oila kelib o'rnashganlar da shunda yashay boshlaganlar. Bular barisi da bir naslniki bo'lgan, Qodirniqlar nasli. Ular barisi da endi bo'lsa da bir turli hunarchilik bilan shug'ullanganlar. Hem endi akrinlab marilar bilan mana shu tatarlarning do'stligi bo'lmagan, ular do'stlasha olmaganlar endi ularga marilarga bundan ketarga kerak bo'lgan. Tatarlar endi kuchliroq bo'lganlar ko'rasin. Marilar endi ularga turgan o'rinlarini qoldirib ketganlar. Bunda endi bizning yiroq tugul mana Sobiyinda marilarning ilkiga ziyoratlari da bor deb siylaganlar edi ilk babaylar. Hem endi mana shu endi legenda bo'lganmi, shin bo'lganmi endi biz shunga endi to'yanamiz bugungi kunga qadar. Marilar ketgan vaqtda Oqtiq Mari xotini shiqib o'zining qozlarini suv bo'yidan qozlarini shoqirgan Qumba deb. Hem endi mana shundan bizning avulning ismi Qumbashi bo'lib ketgan. Qanish Tatar Qumbashi maktabida bolalarni ko'rmadik. Ular bizni ketganlarda qaytib ketganlar. Biz grafikdan biraz sınga qolib beribmiz. Tatar Qumbashi avulining madaniyat sug'ushda halak bo'lgan boshlarini solgan avuldoshlar hurmatine alleyalar, çiçekler o'sib o'tirar. Mana shunday jinoq qila madaniyat yurti, remont sarala. Siz kim bulasınız? Ana, Fidaniye şimdi bulamıyorum. Ana işte avucu olsa satam. Neçesini de satasınız? Ne olsa 450, bunları 450. Bekey ve tinde mi ne bulasınız? Babayım annemning Atishdan kelgan xotlari 45 yilni halak bo'lgan. No xotlari mana mangarshali iste
saklanıp saklıyoruz indi. Onun nalog kağızları o yıllardaki var. Sizden de susunda saklamak. Var da biz Çekçekler nersegine yok. Yongasmayın, Urda maktabi o'quvchilari. Biz 21-fasl yoshlari. Biz Tirishli saytda o'quvchilar. Biz yurtimizning kelajagi. Biz tug'an yog'imizni yoqlovchilar. Biz tugan tilimizni saqlovchilar. Tug'an tilda so'ylashib, yashamayman tug'an ilda. Tug'an il degan so'zni da aytamen tug'an tilda. Biz bitgurur millat tatar yoshlari. Biz ul tatar yoshlari bir idroqdan mantiyor, sibilsak da birga, ko'rsak da birga, jirli yurak tugan qayim. Bir yer bizda jirlarimizda aylar. Bizning bir kuchli shog'imiz. Yoshlar tirish bo'lsa shashak otar, millatimiz tug'an yog'imiz. Tilik bir-birimizga biz salomatlik ham umush. İpi do'st yoqda yoz bilan qunaq qarshilashibdi. Sizga zo'r ehtirom bilan taqdim hurmatlar doktor. Muzey rayondagi tugal ülkedagi şuşunday birinchi muzey xalqlarga bag'ishlangan ularning meroslari, urf-odatlari, kiyimlari. Mında Гадилә Солтановна Абдрахимова бик күп еллар эшли, ул безнең инде хезмәт ветераны һәм ул җаны тәне белән эшли. Дүрт милләткә татар Марый һәм Утмур халыкларына багышланган аларның монда көнкүрешләре дә бар. Элеккегә киемнәре, шулай ук криведение дәресләрендә дә файдаланыла. Мәктәптә укучылар экскурсовод булып та эшлиләр монда. Yaş gelinler, özümüzün avuldağı yaş gelinler yasanan şek. Endikege şigulerini yangarttık. Ben şuşuna şigulerle balığa başladım bir yıl. Ben Reyhan'a bulam. 27 yıl avul söğütünde spesialist bulup işledim. Яңа Исмәил авылы да менә мәдәният йортының икенче катында урнашкан китапханә. Мондагы китаплар. Менә Габдулла Тукайның бетендә сыйганнар килеп Яңа Исмәил авылының күрмесен күрәсез һәм менә мәчет. Мин бирү мәчет. Бәйгеләр, ниләр, өлкә күләм бәйгеләрне монда үткәрәбез. Иншалла, менә киләсе бәйге, шулай Коръан яратам дигән бәйге, безнең була якшәмбе көнне монда була. Шулай ук Татарстаннан да киләр, Кукмара районыннан, Балтач районыннан киләр катнашалар. Яхшы гына призлар белән шулай барсында кабул итәбез. Якынча шул 60-70 бала була инде. Инде барсында шунда бүлеп, теге кызлар аерым, малайлар аерым, бәйге уздырып, инде бүләкләр биреп,